Алдағы шығарылышта. Мен сценарийni yazmadım, işe girdim. İsmim İlgizer. Tut. So we waved our hands as we marched along, and the people smiled as we sang our song, and the world was saved as they listened to the band. And the band. Булды, жетер халык налдарға. Дөресен генә әйткәндә, без икебез дә бергә кешечә очкышта очып килдек. Сәләт оешмасы белән Австралия татарлары янына. Татарстан байракларын тутып, безне бик җылы каршы алдылар. Ни өчен беренче чыгарылыш нәкъ менә шушындый рәвештә булды дисәгез? Бу бары тик безнең сериаллар, фильмнар карап илһамлануыбызның нәтиҗәсе. Ә хәзер әйдәгез әле бу ике дахи актерның уйнаганнарын карап битрик. Австралияда? Без Австралияда, хәзер монда татарлар белән. Менә монда бөтенесе дә татарлар. Юк. Стоп. Моны карап битереп булмый. Яп бу сүрәтне, яп. Җегетләр, әйдәгез, әйбәтләп, җитди рәвештә, кыланмыйча бу чыгарылышны башлап җибәрик. Булды. Җыелдык. 1, 2, 3, киттек. Без. Добрый вечер, дамы и господа. Салям, дуслар. Шәхсән минем күз алдыма Австралия дигәч көңгерә белән коала килеп баса. Шуңа күрә без беренче чыгарылышта хайваннар бакчасын күрсәтергә булдык. Hazır Gorge Wildlife Park'a bardık. Hayvan bakşaga. Kengurular var, koalalar var. Siz kengurularga aş berəsiz. Hazır dostlar, qararбыз. Biz хәзер коалалар янында. Коала 23 сәгать тәүлегенә йоклый. 1 сәгать йокламый. Коалалар. No, aşama. No, aşama. Yok. Aldım ya. Kanka aşk. Көңгөрәләр нәрсә ашый икән дуслар? Сухари. Әлфис. Хания. Марат. Daniel, Aliye, Cemile, Jacob. Jacob? Jacob, selam, ben İslam.
Dostlar, nişik indi hayvanlar бақшасында бегемот bulmasın. Бегемотлар қызыл һәм зәңгәр бегемот. Ике бегемот яши. Нәң берсе? Сәлам достлар. Фәрхәт һәм Фәрхәт Австралиядә. Мин Фәрхәт, бу Фәрхәт. Достлар, бу зоопаркта күңгәрәләрдән башка тагын бер уникаль хайван бар. Ул кош, чын татар кошы. Хәзер мин сезгә аны күрсәтәм. Менә хәзер ул чыга. Күрәсең. Бирәк. Куркыныч. Hey. Фәрхәт. Сез Фәрхәт һәм Фәрхәт карыйсызмы? Sorry. Дуслар, без балалар бакчасында. Ләкин гади балалар бакчасы түгел. Күңгәрә балалар бакчасы да түгел. Бу үзегез карарсыз. Булат, Әлфис, Хания, Фәрдар. Hello. Okay. Holly, you want to cry? Hello. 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 Фәрхәт. Hello, Cookie. Татар теле дәресләре. Исәнмесез? Hello. Дөрес, беренче дәрес тамам. Рәхмәт чакырганыгыз өчен кунакка. Тагын да күршергә язсын. Һәм инде Рәсәйгә дә, Татарстанга да кунакка килегез. Бергәләшеп, аюлар белән, төлкеләр белән бәйрәм итәрбез. Eyda manşı bir iki düyüge bir iki düyüge bir iki düyüge bir iki düyüge bir iki düyüge.